Исәнмесез, эфирда сейшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Тукай район хастаханасында капиталь төзекләндерү дәвам итә. Эшләр барышын Гүзәл Габдуллина күзәтте. Халыклар дуслыгы һәм Тынычлык проспектлары шатында юл транспорт һәлакәте теркәлде. Анда 2 машина һәм пассажир автобусы бәрелеште. Урыннан Ләйсән Ханова. Тукай Үзәк район хастаханасында капиталь ремонт тәмамланырга 1 ай калам. Подрядчы барлык эшләрне ноябрьдә тәмамларга планлаштыра. Реконструкция 10 ай элек башланган, бүгенге көндә эшләрнең 60% башкарылган. Тукай хастаханасын капиталь ремонтлауга 104 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Дәвалау учреждениесе ничек үзгәргән, Гүзәл Габдуллина күреп кайтты. Эшчеләр иртәнге 7-дән кичке 4-кә кадәр эшли, тышкы эшләр төгәлләнде диярлек. Капиталь төзекләндерү кысаларында канализация, җылыту һәм электр белән тәэмин итү системалары, шулай ук фасад һәм түбә ремонтлана. Әлеге бинада ремонт белән бәйле кайбер уңайсызлыклар бар. Белгечләргә эш урыннарын вакытлыча үзгәртергә туры килгән. Пациентлар зарланмый, алар вакытлыча уңайсызлыкларга түзәргә әзер. Кайбер авырулар реконструкция вакытында җиһазларны яңартуга игътибар күрсәтүләрен сорап мөрәҗәгать итте. УЗИ аппаратында искергән. Онсын быел булыр диделәр. Канаскопияны, шул аппарат кирәк. Канаскопия дигән аппарат, ул инде өлкәннәрне бигрәк тә тикшерер өчен рак авыру бармы, юкмы? Ремонт кысаларында җиһазларны яңарту каралган. Тукай район хастаханасына УЗИ аппаратын бирделәр инде. Тиздән ул учреждениегә кайтарылачак. Җитәкчелек башка мөһим аппаратларга да гариза язган. Шанышлар бар, что было яңа оборудование, фибра колоноскопия аппарат келер тиеш колоноскоп дип атала инде ул. ФГДС аппараты келергә дип тиеш дип торабыз инде. Бу аппаратларга без заявкалар бирдек. Шуңа бик көтеп торабыз. Үзебезнең искерде инде, но яңаны алсак, кеше өчен бик оңайлырак булар дип торабыз. Ремонт поликлиниканы шулай ук хатын-кызлар консультациясының бүлекләрен тулысынча реконструкциялауны күздә тота. Эш вакытында барлык медицина хезмәтләрен вакытында күрсәттеләр. Учреждениедә капиталь ремонт ноябрь ахырында тәмамланыр дип көтәләр. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бүген Тынычлык һәм халыклар дуслыгы проспектлары шатында юл транспорт һәлакәте булды. Бер юлы 3 машина бәрелеште. Аларның берсе маршрут автобусы. Авария нәтиҗәсендә 2 кеше төрле дәрәҗәдә тән җәрәхәтләре алды. Урыннан хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжеты. Авария иртәнге сәгать 9 тулып киткәч булды. Халыклар дуслыгы һәм Тынычлык проспектлары шатында һәрвакыт хәрәкәт көчле. 13-нче номерлы маршрут автобусы башта Шкода Октавия машинасына килеп бәрелә, Мазда автомобиле дә зыян күрә. Въезжали на перекресток, на зеленый свет светофора моргающий. Я просто не помню ничего, я в левом ряду ехал, справа вот Шкода ехала. И вдруг Газель вылетает на красный свет. Вот бьет Шкоду, а он, соответственно, меня. Я через крышу вот сюда вот перелетел. Я говорю, слава богу, подушки сработали, все нормально. Я больше за пассажиров переживал, там вот люди пострадали. Маршрут автобусы йөртүче сүзләренә караганда, авария вакытында салонда 7-8 пассажир булган. Һәм ул үзен кагыйдәләрне бозмадым, яшел утка гына чыктым дип әйтә. Маршрут автобусы йөртүчесе әйтүенчә, салонда видеорегистратор булган. Ул авариядә гаеплене ачыклауда кулланылачак. В результате дорожно-транспортного происшествия пострадал пассажир автомобиля Ford Transit, девушка 1995 года рождения, а также водитель автомобиля Шкода Октавия. Окончательную виновность участников дорожно-транспортного происшествия установит административное расследование. Шкода автомобиле йөртүчегә урында медицина ярдәме күрсәтелсә, маршрут автобусы пассажиры БСМПга җибәрелде. Аңа тиешле ярдәм күрсәтелгән. Шәһәрдәш дәвалануына амбулатория шартларында дәвам итәчәк. Ләйсән Ханова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бу көннәрдә автомобиль йөртүчеләр машиналарында тәгәрмәчләрне кышкыга алыштыру белән мәшгуль. Синоптиклар мәгълүматларына караганда, һава торышы салкынайту көтелә. Юлларда бозлавык барлыкка килергә мөмкин. Юл хәрәкәте иминлеге инспекторлары көпчәкләр алыштырылган икән, машиналарга шуку билгесен кую кирәклеген дә искәртә. Ул автомобильнең арткы өлешенә ябыштырылырга булырга тиеш. Кагыйдәләрне үтәмәүчеләргә 500 сум күләмендә штраф та каралган. Шолыда Россияда тыйылган Ислам дәүләте, ягъни ИГИЛ халыкара террористик оешма ячейкасы ачыкланды. Махсус операцияны Федераль куркынычсызлык хезмәте, Эчке эшләр министрлыгы һәм Росгвардия хезмәткәрләре берлектә уздырдылар. Аның нәтиҗәсендә төркемнең бер кешесе поличный белән тоткарланган. Бүген ФСБ шул видеосъемканы җәмәгатьчелеккә күрсәтте.
Кадрдан күренгәнчә, группировка әгъзалары спецоперация булуын белмәгән. Барысы да кинәт килеп чыккан. Шуңа да каршылык күрсәтмәгәннәр. Террористлар Россия территориясендә берничә шау-шулы акция уздырып, Сириядәге боевикларга кушылмакчы булганнар. Шушы максатка алар радикаль карашлы яшьләрне тартканнар, террорга әзерлек алып барганнар. Операция вакытында төркемнең бер әгъзасы корал белән тотылган, тагын 6-сы кулга алынган. Тагын алар йогынтысына эләккән 11 кеше тоткарланган. Тенту вакытында 18 адрес буенча ату коралы, сугыш припаслары, экстремистик әдәбият һәм ислам дәүләте атрибутикасы табылган. Сказали, здесь оружие, да, в пакете? Что мне сказали, что Вы сказали, что вот сейчас, когда перед этим, что здесь оружие, вы знали об этом? Что здесь оружие? Төркемнең башлыгы халыкара террористик оешманы пропагандалаган өчен элек тә хөкемгә тартылган кеше. Оператив эзләү эшләре дәвам итә. Рим Әхмәтова, Елена Камалова, яңалыклар. Шаллыда комсомолның 100 еллыгы зурлап билгеләп үтелде. Октябрь дәвамында мәгариф һәм мәдәният учреждениеларында төрле чаралар оештырылды. Энергетик мәдәният сарайында юбилей кичәсе булды. Залда алма төшәр урында юк иде. Хәбәрчебез Әлейсан Ханова дәвам итә. Бәйрәмгә халык билгеләнгән вакыттан күпкә алдан җыелды, танышларын очратып, куандылар, бергәләп залга үттеләр. Файда шәһәрнең беренче төзүчеләренә багышланган стелла өчен тавыш бирү уйда оештырылды. Элекке комсомоллар бик теләп истәлекләрен уртаклашты. Безнең язмыш комсомол. Беренчедән, без бик бәхетле кешеләр. Чаллы шәһәренең зур төзелешенә килеп, монда үзебезне таптык, иптәшләр таптык, дуслар таптык. Иң әһәмиятлесе, бик зур эштә катнашырга бәхет тиде безгә барыбызга да. элеккеге, хәзерге яшәүче комсомол кешеләрне әз генә теге дәртләндереп ибәреп, аларны яшьләр янына җибәреп, сөйләсеннәр, өйрәтсеннәр, күрсәтсеннәр, шуларның үрнәге белән яшәргә тиеш бүгенге яшьләр. Залда алма төшәр урында юк, күпләр басып тора, тик беркем дә китәргә ашыкмый. Шәһәрдәшләрне бәйрәм белән шәһәр башлыгы урынбасары Флора Андреева элекке комсомол җитәкчеләре котлады. Яшьлек елларын бергәләп хәтердә яңарттылар. Комсомол туган көн күпләр өчен символик мәгънәгә ия. Ул яшьлек, ихтыяр көче, тырыш хезмәт билгесе. Эсенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Иртәгә 31 октябрьдә мәктәп укучыларының көзге каникуллары башлана. Яллар 7 көн 6 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Каникуллар вакыты республиканың мәгариф министрлыгы тарафыннан расланган. Киләсе чирек иң кыскасы булачак. 26 декабрьдән 8 гыйнварга кадәр кышкы каникуллар дәвам итәчәк. Яллар барышында укучылар өчен мәктәпләрдә, яшьләр һәм үсмерләр оешмаларында төрле чаралар планлаштырылган. Мәктәп яны лагерьларында 2900 бала ял итәр дип көтелә. Бүгенге менә шулар, барлык ата-аналарны һәм балаларны каникуллар белән котлыйм, сау булыгыз. Хочешь настоящую русскую шубу по честной цене? Тогда не пропусти распродажу от фабрики «Меха Вятки». Скидки до 50% только со 2 по 4 ноября в Экспокаме. Клиника Нуриевых. Лечение бесплодия и ведение беременности. Набережные Челны. Встречай с 18 октября по 4 ноября. Все осенние куртки 3500 рублей, зимние 4500. Размеры до 72. Экспокама, проспект Московский, 140Б.